Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шулда жылыту сезоны башланды. Беренчеләрдән булып җылылык кайда биреләчәк? Бер постка 2 кандидат шулда шәһәр мэрын сайладылар. Шолда жылыту сезоны башланды. Бу хакта бүген мэриядәге киңәшмәдә башкарма комитетның шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы Руслан Вилданов хәбәр итте. Традиция буенча беренчеләрдән булып батареялар социаль әһәмиятле объектларда җылыначак. Толырак калдагы материалда. Хәзерге вакытта шолның 304 социаль әһәмиятле объектыннан 163-нә җылылык килгән инде. Бу юнәлештә эшләр дәвам итә дип хәбәр итте шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы Руслан Вилданов. Работы по запуску тепла будут завершены до конца текущей недели. Вчера были управляющими компаниями поданы заявки на бричелнские тепловые сети. С сегодняшнего дня активно запускаем тепло уже в МКД. Вчера упор сделали на соцучреждения. По соцучреждениям сегодня-завтра мы вопрос закроем. Шол мэрин Аль-Магдиев температура плюс томгасы белән булганда шәһәрдә бу эшне төгәлләргә кушты. Җылытуны башлап җибәрү тиз процесс түгел. Шәһәр башлыгы район администрацияләре башлыкларына идарәче компанияләр хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итте. Пост тепла это занимает минимум 2 недели, а обычно 3. То где-то трасса завоздушилась, то задвижка не держит, то еще где-то протекает, то неисправности есть определенные. Ничего ждать не надо, запускайтесь. От тепла еще никто не умер. Гидравлик сынаулар вакытында барлык кимчелекләр дә бетерелгән. Мы на прошлой неделе по заявке Управления здравоохранения подали тепло на стационары. Это детская больница, перинатальный центр, госпиталь для ветеранов, инфекционная больница. Вчера получили заявку от Управления дошкольных и образования. Тоже идет активный запуск. Айрат Зайнуллин билгеләп үткәнчә, торак йортларга җылылык җибәргәндә иң мөһиме җылылык бирү җайланмасын салмак эшләтеп җибәрү. Чөнки йөкләнеш шактый зур. Гидравлик проблемалар һәм зыян килмәү мөһим. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бер постка 2 кандидат 5-нче чакырылыш шәһәр советының 1-нче сессиясендә депутатлар Йоршоллы мэрын сайладылар. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин шәһәр башлыгы вазифасына Наиль Магдиев кандидатурасын тәкъдим итте. Новые люди фракциясе Раил Миңнегалиевны карауга тәкъдим итте. Шолның яңа мэры кем булды? Сайлау нәтиҗәләре алдагы минутларда. Соңгы 5 елда Йоршолда 162 күп фатирлы йорт, 7 мәктәп һәм 7 балалар бакчасы төзелде. Театр майданчыгы, 11 универсаль спорт объекты булдырылды. Яшьләр үзлекләре капиталь ремонтланды. Безнең Ишгалды республика программасы буенча актив эш алып барыла. Татарстан премьер-министры Наиль Магдиевның фронтка шефлык ярдәме күрсәтүдә катнашуын, шулай ук хәрбиләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм итүен аерым билгеләп үтте. За годы работы на посту мэра он проявил себя как сильный, целеустремленный, принципиальный руководитель, способный находить решения в сложных ситуациях. Уважаемые депутаты, по поручению Раиса Республики Татарстан Рустама Галича Миниханова вношу на ваше решение предложение об избрании на пост главы муниципального образования города Набережные Челны кандидатуры Наиля Гамбаровича Магдеева. Наиль Магдиев учратында якындагы 5 елга төп бурычларны санап үтте. Мы вместе с вами и жителями нашего города будем активно развивать экономику Автограда, поддерживать средний и малый бизнес, реализовывать масштабные инвестиционные проекты, строить и ремонтировать дороги, школы, детские сады, объекты спорта и здравоохранения. Мы вместе будем делать все, чтобы менять наш многонациональный и дружный город Набережные Челны в лучшую сторону. Наиль Магдиев спорт һәм мәдәни инфраструктураны үстерүгә аерым игътибар бирергә вәгъдә итте. Учратында Новые люди фракциясе мэр постына Раил Миңнегалиевны альтернатив кандидатурасын тәкъдим итте. Остро стоит вопрос строительства социальных объектов. Это не только школы, детские сады, которые сейчас появляются. Необходимы также и поликлиники, спортивные, культурные центры, молодежные центры, какие спортивные центры. Многие челнинцы просят в тех же школах и детсадах, вот отдельный вопрос, в больницах, задают вопрос про халяльное питание. Кандидатлар чыгышыннан соң тавыш бирү башланды. Голосуем за мэра.
Яшерин тавыш беру нәтиҗәләре буенча 37 кеше Наил Мәгъдиев файдасына үз сайлауларын ясаган. Өчесе Раил Миңнегалиев өчен тавыш биргән. Шәһәр мэры ант кабул иткәннән соң үз вазифасына кереште. Клянусь своей честью и совестью соблюдать Конституцию Российской Федерации, Конституцию Республики Татарстан, Устав города, уважать и охранять права и свободы человека и гражданина. Торжественно обещаю справедливо и беспристрастно осуществлять представленные мне полномочия, честно и добросовестно исполнять свои обязанности. Наил Мәгъдиев өчен бу срок өченчесе булды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шоуда башкарма комитет җитәкчесенең яңа урынбасарын тәкъдим иттеләр. Ул 46 яшьлек Илгизәр Сәлимханов. Бу хакта бүген мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында билгеле булды. Ул мобилизацион әзерлек, гражданнар оборонасы, җәмәгать тәртибен саклау, административ комиссия, административ техник инспекция, миграцион сәясәт юнәлешләре белән җитәкчелек итәчәк. Шулай ук ул махсус хәрби операциядә катнашучылар, ветераннар белән эшләячәк. Илгизәр Сәлимхановны Шолом Наил Мәгъдиев тәкъдим итте. Родился в городе Набережные Челны, челнинец, служил в органах внутренних дел МВД России по городу Набережные Челны. Работал в системе социальной защиты заместителем директора. Шулай ук Илгизәр Сәлимханов икътисади куркынычсызлык мәсьәләләре белән шөгыльләнгән картлар һәм инвалидлар өчен интернат йорт директоры, Центральный идарә компаниясының контракт идарәчесе вазифасын башкарган. Стандарт аяк киеме бар кешегә дә туры килми. Аяк киеме сайлаганда уңайлылык һәм җайлы булу мөһим фактор булып тора. Андыйларны Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә табарга мөмкин. Ул элекеге балалар дөньясы бинасы Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан. Моннан тыш чалалар өчен күп төрле Төркия текстиле дә тәкъдим ителә. Ашыгыз. Күпләр аяк киеме сайлаганда кыенлыклар белән очраша, ләкин Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә җайлы аяк киемнәре табу мөмкинлеге бар. Бирдә проблемалы аяклылар да үзләренә матур һәм уңайлы аяк киеме сайлый ала. За счет своей большой полноты и высоты носа данные туфли подходят на любую ширину стопы. Благодаря застежке молнии сбоку нашим покупателям с высоким подъемом гарантировано удобство надевания и снятия, даже при отечности ног. Подошва из вспененного полиуретана с добавлением каучука прослужит долго благодаря своей амортизационной способности. Табигый күннән эшләнгән яхшы сыйфатлы Белоруссия аяк киемен үз тәҗрибәләрендә бәяләүчеләр аны башкага алыштырмаячак. Для больных ног, вот, допустим, это самая очень удобная обувь. И я вот купила зимние сапоги и очень довольна. Это самое мне удобно, самое главное. Ярминкәдә шулай ук Төркия текстиле белән дә танышырга була. Одеялар һәм мендәрләр, урын җир әйберләре, плитлары барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Белоруссия аяк киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б элекеге балалар дөньясы бинасы Үзәкрәт сәүдә үзәгендә алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Еда – это язык души, и мы говорим на нем в совершенстве. Нешкебиль – гастромаркет, где живут вкусы и традиции. Попробуйте наше собственное производство. Щак-щак, выпечка и полуфабрикаты халяль. И не забудьте про подарки с национальным колоритом. Ждем вас!